Җаныңны да өзеп бирергә хәзер булган якын кешең өчен утлар йотасы да, сулар кичәсе дә авыр тоелмый. Аның белән бергә шатланасың, бергә борчыласың һәм бергә бар бәйрәмнәрне дә каршылыйсың. Бүген кадерле кешебез Бахтиевка авылында гомер кичерүче Юсупова Мәрьям Фәттах кызы матур 60 яшьлек юбилейлы туган көнен каршылый. Онтылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан котлап, без дә аны җылы теләкләргә күмәсебез килә, дип башлаганнар үзләренең котлау сәламнәрен бер туган сеңлесе Абдрахмановлар гаиләсе. Рушания тормыш иптәше Камил, уллары Илгиз тормыш иптәше Эльнара, балалары Амир һәм Залина, кызлары Римма тормыш иптәше Зульфан, балалары Рамина белән. 1962 елның 25 июнендә Алиевлар гаиләсенең көтеп алынган беренче балалары булып, кызлары Мәрьям якты дөньяга аваз сала. Кечкенәдән үк акыллы, тыйнак, сабыр, мәрхәмәтле булып үскән кыз бик иртә әти-әнисенең ярдәмчесенә әверелә. Мәктәпне тәмамлап 1979 елны ул Ульяновск шәһәре училищесында сатучы һөнәрен үзләштерә. Элеккеге заман дефицитын искә алсак, бу һөнәр бик почетлы һөнәрләрнең берсе иде. Кулына дипломын алган яшь белгеч буларак ул янәдән туган авылына әйләнеп кайта һәм хезмәт юлын үз һөнәре буенча башлап җибәрә. Үзенең артык тыйнак һәм оялчан булуы сәбәпле әзрәк кына авырлыклар күрсә дә, бик тиз ияләшеп җитә. Озак та узмый, аны яратып калып, җирле авыл егете Рафаил Хайдар улы Юсупов кияүгә чакыра. Сөйләве буенча тыйнак кызны ул мәктәп елларыннан ук алып яраткан булган. Әти-әнисенә дә апабыз бик охшап кала. 1981 елның карлы гыйнвар аенда матур туйлары булды. 1983 елда көтеп алынган нәсел дәвамчылары уллары Рафик туды. Ә бер елдан соң кызлары да якты дөньяга аваз салып, гаиләне бәхетле итте. Яшь пар бар җаннары, тәннәре белән гаилә мәшәкатенә чумды. Сизми-сизелми калды дигәндәй 41 ел узып киткән. Балалар үсеп олыгайды, үзләре дә алар лаеклы ялга чыктылар, әмма элеккегечә үк алар тик тора алмыйлар. Зур хуҗалыкта кыш-кырт, мал-туар асрап, бакчалар чәчеп көн күрәләр. Олы бәхетләре буларак аларның 8 оныклары бар. Ял көннәре җиткәнен зарыгып көтеп алар, әби-бабалары янәшәсенә кайталар. Балалар да алмагачлардан ерак төшми дигәндәй, үзләренең көчләре белән тормышларын булдырдылар. Бүгенге көндә уллары Рафаил Казан шәһәренең мөселман университетында декан буларак эшләп килә. Яшь кына районыбызга почетлы кунак булып, дини бәйрәмнәргә кайта. Кызлары Рәмзия дә тормыш иптәше белән Кузнецк шәһәрендә гомер сөрәләр. Апабызны без бар яклап та кадерләп, хөрмәтләп, яратып яшибез. Безнең балалар да еш кына анарда кунакта булырга яраттылар. Шулай булмыйча, ул бит барыбызны да җылы каршы ала. Сый тулы табыны, ягымлы сүзе, кирәкле киңәшен биреп аңлата да, юата да. Безнең өчен ул бик кадерле кешебез. Сиңа һәр чак изге теләктәбез. Сине чын күңелебездән юбилеең белән котлыйбыз. Һәр туар таңың шатлык белән атсын. Аллаһы Тәгалә саулык-сәламәтлектән айырмасын. Бәрәкәтле, озын гомер насыйп итсен. Җан тынычлыгы, күңел күтәренкелеге юлдаш булсын сиңа. Иңнәреңдәге шәфкать фәрештәсе бер кайчан да ташламасын. Балалар һәм оныкчалар бәхетенә сөенеп, кадер-хөрмәттә яшәргә язсын. Ходай сиңа сәламәтлек бирсен. Сызламасын аяк-кулларың. Ширне белмә, кайгы күрмә, яп-яшь булып калсын күңелең. Һәр яңа көн бәхет алып килсен, алсу таңнар күмсен шатлыкка, яшәү дәрте янсын йөрәгеңдә, картаерга һич тә ашыкма. 60 елда үтеп киткән икән, сез дөньяга килгәннән бирле, тормыш һаман хезмәт таләп итә, тормыш һаман матур һәм серле. Үрнәк итеп сөйли һәркем сезне, суынмасын йөрәк җылыгыз. Җәйләр белән бергә килеп җиткән куанычлы туган көнегез. Безнең теләк сезгә 100 яшәгез, өзелмәсен җирдә сыегыз. Хөрмәтле Мәрьям Фәттаховна, юбилейлы туган көнегез мөбарәк булсын. Якыннарыгыз юллаган музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз.
Birrevler yaralay, birrevler davalay. Kimleri yoktu dünyanın. Şonlarıma dava bilip duyup yaşav. Tuğan yok da opam sin barın. Opam, opam, en keyif gibi opam. Arada bir ev bulgansın. Tuğan yoktan jılı jiller ise şul jillerini tıyam koyda gider. Sin bar opam onda, sin barsın. Sin bar opam minim, sin barsın. Tuğa tügel unga, salıp çayla yolga. Tuğanlıkны aklay, saklaysın. Tükken kişlerimni, көріп işlerimni. Kanatlarımni üsteresin. Opam, opam, en keyif gibi opam. Arada bir ev bulgansın. Tuğan yoktan jılı jiller ise şul jillerini tıyam koyda gider. Sin bar opam onda, sin barsın. Sin bar opam minim, sin barsın. Tuğan nigizimnin yoklap soyrar kuşu. Gitmez kuşu minem köngülümünün. Abıylardan artık çiznem tigizinde. Birsin Allah'ım ömürlerini. Opam, opam, en keyif gibi opam. Arada bir ev bulgansın. Tuğan yoktan jılı jiller ise şul jillerini tıyam koyda gider. Sin bar opam onda, sin barsın. Sin bar opam minim, sin barsın. Opam, opam, en keyif gibi opam. Arada bir ev bulgansın. Tuğan yoktan jılı jiller ise şul jillerini tıyam koyda gider. Sin bar opam onda, sin barsın. Sin bar opam minim, sin barsın. Sin bar opam onda, sin barsın. Sin bar opam minim, sin barsın.